галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, без сезнең белән Рамазан аеның ушбу изге вакытның беренче атнасын тәмамладык. Һәм һәрбер мөселман кешесе, һәрбер иман иясе белергә тиешле, Рамазан айы ул үзгәрешләр айы. Рамазан айы ул тырышлык айы. Рамазан айы кылган гөнаһлардан арыну һәм чистарыну айы. Һәм Рамазан айы ул күркәм әхлакка үзгәрү, күркәм әхлакка омтылу айы икәнлеген барыбыз да белергә тиешбез. Вәләкин адәм баласы, кеше, җан иясе ул фәрештә кебек бер гөнаһсыз, бер хатасыз бу дөньяда яшәми. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә бу хакта булай ди: "Ва хуликал инсану даифа". Һәм кеше ди зәгыйф рәвештә яратылды ди. Аның тууы да зәгыйфлек, аның үсүе дә зәгыйфлек, аның кыла торган гамәлләре дә зәгыйфлек белән сугарылган. Һәм кайсы бер вакытта шайтан, иблис кешене адаштырып, кешенең нәфсесенә, булган шәһвәтләренә кылдырырга, шунда төшерттерергә, вәсвәсә кылырга мөмкин. Һәм кеше шул иблисның, шайтанның вәсвәсәсенә ияреп, нинди дә булса кылган гөнаһларга, хаталарга кире кайтырга мөмкин. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге вәгазьдә мин сезгә шул хакта сөйлисем килә. Кеше ягыныбызда, каршыбыздагы булган берәр кеше хаталанса, мин нәрсә эшләргә тиеш? Әгәр дә берәр кешенең гөнаһ кылуын күрсәм, берәр кешенең хаталануын күрсәм, миннән нәрсә таләп ителә? Һәм Пәйгамбәребезнең сирасын укыган булсагыз, мөхтәрәм җәмәгать, анда шушындый бер кисса бар. Пәйгамбәребез Мәдинәгә күчкәч, күпмедер вакыт үткәч, Пәйгамбәребез янына бер яшь егет килә. Аның исеме Маиз исемле бер сахаба була, һәм ул әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, мин зина кылдым" ди. "Мине Аллаһы Тәгалә каршында чистартсаң иде, пакласаң иде" дип әйтә. Аның киссасы бик узын, укыгыз, бик гыйбрәтле кисса. Маизның тәүбәсе ничек кабул булуы, нинди тәүбә белән тәүбә итүе һәм ни рәвештә бу дөньядан китеп баруы турында укыгыз, гыйбрәтле кисса. Вәләкин бу киссада мөһим бер нуктага тукталасым килә. Менә Маиз гөнаһ кылганнан соң, зина кылганнан соң бик катып борчыла, пошына башлый, нәрсә эшләргә, ничек арынырга, һәм бер сахабадан киңәш сорый. Хәззәл исемле бер сахабадан. Һәм Хәззәл әйтә: "Син хата кылдың" ди. "Бар пәйгамбәребезгә" ди. Пәйгамбәребез янына бар ди, аңа сөйлә дип әйтә. Һәм Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәбәрләр килеп җиткәч, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Хәззәлгә әйтә: "Эй Хәззәл" дип әйтә. "Синең кардәшең хаталангач ди, сиңа аны капларга кирәк иде" дип әйтә. "Сиңа аның гөнаһасын яшерергә кирәк иде" дип әйтә. "Миңа әйткәнчегә карый" дип әйтә. "Лучше было бы, если бы ты скрыл его грех, чем прийти ко мне и рассказать, или же дать ему совет, чтобы он пришел и во всем сознался у меня", дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез Хәззәлгә нәрсә дип әйтә? Гөнаһасын яшерсәң иде, кешеләргә таратмасаң иде, хакимгә, казыйга, пәйгамбәргә җибәрмәсәң иде, дип Пәйгамбәребез шушындый теләк белдерә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә бу
кешеләрнең гөнаһларын яшерү, халыкка чыгармау, сер итеп саклау, менә бу яшерү, бу җәмәгать пәйгамбәрләрнең гүзәл бер холкы булды. Алар берәр кеше хаталанса, дөньяга чәчмәделәр. Аның гөнаһасын капларга, яшерергә тырыштылар. Шулай ук бу изге кешеләрнең күренеше. Изге кешеләр, алар берәрсе хаталанса, теге урысча әйтмешли, не подбегали и не добивали его, а наоборот, аның гөнаһасын яшерергә ашыктылар. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кешенең хатасын яшерү ул әдәп-әхлакның, иң күркәм әдәп-әхлакларның берсе булып тора. Һәм хадисләрдә килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Инналлаһа хайй, ситтир, юхиббул хая вас-ситр." Дөрестлектә ди, Аллаһы Тәгаләнең исемнәре бар: Әл-Хайй, Әс-Ситтир. Аның мәгънәләре ди, Аллаһ уялу иясе һәм Аллаһ каплаучы, яшерүче дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм ул уялчанлыкны һәм яшерүне, кешеләргә танытмауны ярата дип әйтте Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең исеме Ситтир. Гарәп теленнән без аны тәрҗемә итсәк, бер тапкыр яшерүче түгел, бер тапкыр каплаучы түгел, күп вакытларда каплаучы һәм яшерүче, һәм кешеләрнең кылган хаталарын гафу кылып, шушы кешеләрне, иман ияләрне җәһәннәм утыннан коткаручы. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям безгә кешеләрнең хаталарын яшерергә, чыгармаска, күрсәтмәскә чакыра. Пәйгамбәрбез әйтте: "Ман сатара муслиман фид дунья", кем ди мөселман кешесен бу дөньяда капласа, аның кылган хаталарын, гөнаһларын яшерсә, Аллаһ Тәгалә бу кешенең ди хатасын ди бу дөньяда һәм ахирәттә яшерер дип әйтә. Ә җәмәгать бу дөньяда ярый, ләкин ахирәттә яшерү ул җәмәгать бик бөек бер әйбер. Чөнки кешеләр кылган хаталарын кыямәттә үзләренең гамәл дәфтәрләрендә күрерләр, һәм кешеләргә игълан ителер, һәм барлык дөнья белер бу кеше нишләгән, бу кеше нинди гамәлләр башкарган. Һәм Аллаһ Тәгалә кешенең ахирәттә шушы гөнаһларын, хаталарын яшерүе, каплауы һәм сүртүе бу иң зур җиңү булып тора. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез китапларында зур гөнаһлар турында язылган китаплар бар. Һәм зур гөнаһлар саныннан әгәр дә карасагыз, әгәр дә укысагыз, зур гөнаһлар рәтеннән бер гаебе булмаган, гыйффәтле, целомудренная женщина, иман иясе булган хатын кызга яла ягу казыф дип атала ул гарәпчә. Менә шул казыф җәмәгать иң зур гөнаһларның берсе. Ягъни бер гаибе булмаган иманлы хатын кызны зинада гаипләү. Менә бу җәмәгать, моның өчен хәтта шәригатыбызда моңа җәза бирелә. Кеше әгәр дә телен тыя алмый икән, әгәр дә башка мөслимәне, башка мөэминәне зинада гаипле икән, аңа хәтта җәза бирелә. Ә сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе кешене яшерү, кешене каплау, чыгармау. Менә моның хикмәте монда. Ягъни авызыңны тыеп тор, авызыңны бикләп тор. Һәм хәтта зина гөнаһасы шәригатьтә, әгәр дә китапларны ачып карасагыз, зина гөнаһасын казый каршында исбатлар өчен 4 шаһид кирәк. 4 кеше күреп торырга тиешләр. Зина кылынган, башкарылган дип, алар казый алдына шаһадат китерәләр. Нигә 4? Нигә 2 түгел? Нигә 1 түгел? Чөнки моның хикмәте кешеләр башкасының хатасын күргәндә сакласыннар, яшерсеннәр, чыгармасыннар. Моның сасысын дөньяга сасытмасыннар, чыгармасыннар дип Аллаһ Тәгалә шушындый безгә куйды шартлар. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Нур сүрәсенең 19-нчы аятында безгә булай ди: "Иннәлләзина юхиббуна ан таши'ал фахишату филләзина аману." Кайсы кешеләр дип әйтә, әгәр дә иман ияләре арасында шакшылык, фәхишлек таралуын теләсәләр ди,
һәм моны чыгарсалар дип әйтә, дөньяга танытсалар дип әйтә, аларга ди бу дөньяда һәм ахирәттә ачык газап булыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни кешенең фәхишлек кылганын, кеше турында пычрак сүзләрне таратып йөрүне, мерзкие слова, мерзкие какие-то сплетни, распространение о верующих, Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу кеше дип әйтә, әзерләнсен ди. Бу дөньяда һәм ахирәттә ачык газапка. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, нинди генә хата кылса да, иң әүвәл без нәрсә эшләргә тиеш? Иң әүвәл, иң беренче иттереп, аның хатасын яшерергә. Башкаларга таратып йөрмәскә, башкаларга сөйләп, син беләсеңме фәлән кеше нәрсә эшләгән? Син беләсеңме шулай булган? Тегесе булган, монсы булган дип, аның гөнаһасын бөтен дөньяга тарату ул җәмәгать тыела. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, менә шул нисбәттән, шул исәптән Аллаһ Тәгалә безгә калган башка мөселманнар артыннан шпионить итәргә тыйды. Таҗассус дип атала ул. Ягъни башкалар артыннан ияреп, карап йөреп, нәрсә эшләдем икән, кая бардым икән, нинди гамәлләр кылдым икән дип, аның артыннан ияреп йөрүне Аллаһ Тәгалә тыйды. Хуҗурат сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я айюхаллазина аману, иҗтанибу кафиран миназ-занн, инна ба'даз-занни исм, ва ла таҗассасу." И иман китергән бәндәләр, күп начар уйлардан сакланыгыз дип әйтә. Күп уйлардан сакланыгыз, чөнки ул уйларның кайсы берләре алар гөнаһтыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм бер-берегез артыннан жасуслык кылмагыз. Не шпионьте друг за другом дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм әгәр дә кеше башкасы артыннан шулай ияреп йөри икән, башкасы артыннан шпионить итеп, аның бөтен хаталарын табырга, эзләргә йөри икән җәмәгать, ул кеше үзе дә фаш булырга мөмкин. Этот человек тоже может быть сам опозорен. Һәм Аллаһ Тәгалә, Аллаһ илчесе пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кем ди үзенең теле белән иман китерде, валакин аның иманы әле үтеп кермәде йөрәгенә, калбенә дип әйтә, мөселманнар турында гайбәт сөйләмәсен дип әйтә. Һәм кешеләрнең гаурәтләреннән карап йөрмәсен дип әйтә. Артларыннан ияреп йөрмәсен, гаурәтләрен тикшереп йөрмәсен дип әйтә. Гаурәт дигән сүз, мөхтәрәм җәмәгать, аны кайсы бер кешеләр классик рәвештә, гадәттә гаурәт дигәч, кешенең капларга тиешле булган тән өлеше. Ирләргә инде ул киндектән алып тиз башына хәтлек, хатын-кызларның башка иратлар каршында гаурәте ул инде бөтен тәне битеннән кала, кулларыннан кала, тубыктан астагы булган аякларыннан кала, бөтен тәне гаурәт булып санала. Һәм аның мәгънәсе, менә шул өлешне без капларга тиешбез. Менә ирләр шушы киндектән алып тиз башына хәтлек бер кемгә дә күрсәтергә тиеш түгелләр. Менә бу гаурәт дип атала. Һәм гаурәтнең икенче мәгънәсе, кайсы бер кешеләрнең кешегә күрсәтмим дип капланган, яшергән әйберләрен тоту. Мәсәлән, йорт кешенең гаурәте, анда кирип тикшереп йөрергә, спальняда нәрсә микән, туалетында нәрсә микән, кухнясында нәрсә микән дип инде. Әгәр дә берәр кеше телефонда утырганда, ул бер нәрсә язып утыра икән, аның экранына карап укып утыру, ул гаурәтен карау дигән сүз. Ни өчен? Чөнки әгәр дә ул телефонын кешегә күрсәтергә теләгән булса, ул экраны белән менә шулай күрсәтер иде. Ул булай утыра, үзе карый. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кырыенда утырган кешеләр дә экранына карап күз салып, бу самый настоящий шпионство булып санала. Һәм менә бу шәригатебездә тыелган гамәл. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, гаурәт дигән сүзнең икенче мәгънәсе башкаларның күзеннән яшергән что-то личное, что-то свое. Һәм менә шуны пәйгамбәребез әйтә, кешенең шул гаурәтләрен тикшермәгез ди. Әгәр дә саклый икән, әгәр дә үзенеке итә икән, карап тикшереп йөрмә. Нәрсә микән? Өйнең тәрәзәләреннән ачып кирип итеп йөрмә. Рөхсәт белән генә кир. Рөхсәт белән генә сорап кына эшлә, дип әйтәләр галимнәребез. Һәм пәйгамбәребез әйтә, кем ди кешеләрнең гаурәтен тикшереп йөрсә, Аллаһ Тәгалә аның гаурәтен фаш итәр дип әйтә. Аллаһ Тәгалә аның гаурәтен карар ди. Һәм кем әгәр дә Аллаһ Тәгалә аның гаурәтен караса,
ул аны өендә булса да фаш итәр дип әйтә. Һәм икенче бер хадисләрдә килә, хәтта өенең иң эчке җирендә булса да, Аллаһ Тәгалә аны фаш итер, Аллаһ его опозорит, даже если он будет в самой глубокой части своего дома, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям кешеләрнең гаурәтләрен тикшереп йөрергә, эшләренә кысылырга, борынны тыгарга, нәрсә булды, нәрсә эшләде, кайда барды, нишләде дип белешеп итеп йөрергә, шпионит итәргә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям тыйды. Һәм Пәйгамбәрбез үзе дә кешеләр аның янына килгәч, берәр сүзләрен сөйлиләр, берәр хаталар турында искә алалар, яки Пәйгамбәрбез үзе күрә берәрсенең хаталанганын, ул хатаны үзгәртте. Ул хатаны шул килеш калдырмады. Ләкин минбәргә менгәч, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә дип әйтте? Артур, Айрат, Алмас, булай эшләделәр, беләсезме җәмәгать? Ул хата, ул гынах дип сөйләмәде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Пәйгамбәрбез нәрсә дип әйтә иде? Ма балу aqwamin yaquluna kaza wa kaza. Ма балу aqwamin yaf'aluna kaza wa kaza дип әйтә иде. Бу халык нигә мондый сүзләр әйтә? Бу халык нигә мондый эшләр эшли дип Пәйгамбәрбез исемнәрне атамыйча халык дип әйтә иде. Кешеләр дип әйтә иде. Һәм бер кашанда кешеләр алдында башкаларны мәсхәрә кылмады. Эй Габдулла шундый инде ул, эй Мөхәммәд шундый инде ул, эй Ибраһим фәлән инде ул дип кешеләр алдында фаш итмәде һәм кешене мыскылламады. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә хатаны үзгәртергә теләсәк, һәм шул хатаны төзәткәндә яныбызда кешеләр күп булса, кешенең исемен әйтмичә, аның эшен, аның сүзен төзәтергә кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм бер вакытны Абдуллах ибн Мәс'уд, Аллаһ аннан риза булсын, сахаба аннан шундый сорау сорыйлар. Эй Абдуллах, син сахаба, зур гыйлем иясе, алар әйтәләр иде, ана сорадылар, әгәр дә дип әйтә, синең яныңа берәр кеше килсә, һәм аның сакалыннан хәмер тамып турса, нәрсә эшләргә ди? Һәм шушы сакалыннан хәмер тамып тора. Димәк, бу күп хәмер эчә. Димәк, бу теге спиртный эчемлекләр куллана. Нәрсә эшләргә дигәч, Абдуллах ибн Мәс'уд әйтә иде, инна нухина анит таҗассус. Безгә ди кешеләр артыннан ияреп йөрергә, алар артыннан шпионит итәргә безгә тыелды ди. Кеше өендә гынахасын эшли икән, өенә кереп тикшерергә безгә тыелды дип әйтә. Валакин iyadharu lana minhu shay na'khudhu bihi. Ләкин әгәр дә кылган хатасы безгә күренсә, безнең каршыбызда булса, ул вакытта аны җавапка тартабыз дип әйтә. Гынахасын кеше алдында башкара икән, гынахасын кешегә күрсәтеп эшли икән, ул вакытта без аны җаваплылыкка тартабыз дип әйтә ушбу сахаба. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, белегез, кеше хата кылганда, аның яшеренеп, кеше күзеннән сакланып кылган хатасы ул бер хәл, ул гынах, әйе. Ләкин аннан арыну, аннан чистарыну җиңелрәк. Валакин кешегә күрсәтеп, кеше алдында бөтен дөньяга үз-үзеңне танытып гынах кылу, менә моның гынахасы авыррак. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Куллу уммати муафа илля аль-муҗахирун." Минем умматым барысы да аларга гафу кылыначак кыямәт көнендә дип әйтә. Аллаһ Тәгалә аларны гафу кылыр ди, алар иминлектә, сәламәтлектә булырлар ди. Илля аль-муҗахирун. Кемнәр ди? Илля мәгәр гынахларын күрсәтеп эшләгәннәр, дөньяга танытып чыгарганнар, алар гына дип әйтә, аларга гафу кылынмас ди. Һәм дөрестлектә шушы таныту дип әйтә. Дөньяга чыгару, ул ди кайчан берәр кеше әгәр дә төнлә берәр эш эшләсә, һәм икенче көнне иртә белән Аллаһ Тәгалә аның эшен кешеләргә чыгармады. Аллаһ Тәгалә аның эшен яшерде. Но бу кеше нәрсә дип әйтә? Мин ди беләсезме, кичә нәрсә эшләдем? Мин беләсезме, кичә нинди гамәл кылдым дип бөтен дөньяга чыгара дип әйтә. Аллаһ Тәгалә аның эшен яшергән иде, бу кеше Аллаһның яшерүен битерде
һәм бөтен дөньяга үзен чыгарды. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, шушы ике эш арасында бик зур аерма бар. Кеше күзенә күрсәтмичә эшләнгән гөнаһ, ул бер дәрәҗәдә. Ләкин кешегә күрсәтеп эшләнгән гөнаһ, мөхтәрәм җәмәгать, ул инде аннан да зуррак булачак. Ни өчен? Чөнки ул әле башкаларга бер үрнәк тә булырга мөмкин. Башкаларны гөнаһ эшләүгә өйрәтү, ияләндерү булырга мөмкин. Һәм шуңа монда гади гына гөнаһ язылмый, монда тагын да күбрәк языла диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә моңа мисал китереп, бүген әйтергә була кешеләр турында. Бүген Аллаһның рәхмәте, әйме, бүген безнең обмен информациями, ул бик җиңел булды. Бүген әлхәмдүлилләһ, Аллаһ рәхмәте белән без телефонны ачып, якыннарыбыз белән, туганнарыбыз белән, дустарыбыз белән кайда гына булмасыннар, күреп, сөйләшеп, без аралаша алабыз. Без бүген үзебезнең динебезгә, дөньябызга файда китерә торган эшләрне, мәгълүматларны, гыйлемнәрне таба алабыз. Вәләкин бу интернет һәм шушы обмен информация, аны кайсы бер кешеләр начар юлда да кулланалар. Һәм менә шушы социаль челтәр дип әйтәбез, социальные сети, кешеләр шунда үзләренең эшләгән эшләрен куеп, әйткән сүзләрен шунда танытып, һәм зур аудиторияга нинди дә булса гөнаһлы эш куялар икән, мөхтәрәм җәмәгать. Алар үстендә тагын да зур бер җаваплылык. Менә шундый бер әйтем бар, немножко грубовато, конечно, да? Раньше в семье раньше знали, что этот человек неполноценный на разум, только его родственники, только его семья. Но сегодня из-за Инстаграма об этом знает весь мир, дип әйтәләр. Шулай бит? Һәм шуңа күрә кеше элек хатасын, аның бары тик шикле генә кеше белергә мөмкин иде. Бүген ул шушы гөнаһасын аудиторияга транслировать итеп, бөтен дөньяга чәчә. Бөтен дөньяга чыгара. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, монда бит бик куркыныч әйбер бар. Шушы эшкә ияреп, башка кешеләр үрнәк күрәләр икән, һәм шулай эшли башлыйлар икән, аларның гөнаһлары да шушы иң беренче үрнәк күрсәткән кешегә язылачак. Кем нинди дә булса начар үрнәк күрсәтсә, шул үрнәккә ияргән кешеләрнең дә гөнаһлары иң беренче кешегә язылачак. Менә Кабил белән Хабил кыссасы. Шулай бит, Кабил шушы үч итеп, шушы көнләшеп, үзенең абыйсын, энесен үтерә, Хабилне үтерә. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, шуннан соң ди, кыямәт көненә хәтле булган барлык үтерешләр дип әйтә, аның бер өлеше шушы Кабилгә бара дип әйтә. Ни өчен? Ул беренче булып шуны башкарды ди. Ул башкаларга үрнәк күрсәтте диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безне гөнаһларны яшерүгә, каплауга чакыра һәм кешеләргә күрсәтмәскә чакыра. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям безне сөендерә. Пәйгамбәрбез әйтә, һәм кыямәт көнендә Раббысы мөэмингә әйтер дип әйтә. Мөэмингә әйтер ди, һәм шушы гөнаһларын, гамәл дәфтәрләрен күрсәтер дип әйтә. Һәм гамәл дәфтәрләрен бирер дә ди, гөнаһлы булган әйберләрен сөртер ди. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә әйтер дип әйтә. Син ди эшләгән эшләреңне дип әйтә, бу дөньяда эшләгән эшләреңне саклаган идең, яшергән идең, мин ди бүген аны гафу итәм дип әйтә. Шушы яшереп кылган идең, хаталарыңны кешегә чыгармаган идең, мин сине бүген шуның өчен гафу итәм, һәм аңа чип-чиста булган битләр бирер дип әйтә. Бер гөнаһсыз булган битләр бирер диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә үз эшләреңне сакласаң, үз эшләреңне әгәр дә кешеләргә чыгармасаң, ул җәмәгать бер хәл. Һәм аларның гафу кылынуына җиңелрәк булачак. Һәм инде соңгысы мөхтәрәм җәмәгать. Ләкин без кешеләрнең хатасын яшерергә тиешбез, капларга тиешбез, ләкин ул хата белән, ул гөнаһ белән риза булып утырырга ярамый. Ул гөнаһка ярар инде с кем не бывает дип әйтергә ярамый, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм тырышканча кадәр ул кардәшебез, ул ират булсынмы, ул хатын-кыз булсынмы, тырышканча аны
ул хаталы юлдан чыгарырга тиешлебез. Һәм аның гөнаһасын сөрттерергә, тәүбә кылдырырга, аңлатырга тиешлебез. Һәм аның шушы гөнаһасын туктауда, бетерүдә без җәмәгать сәбәпче булырга тиешле. Һәм менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям танылган хадисендә безгә булай дип әйтә: "Мен раа минкум мункаран фальюгайрху биядиһ." Кем берәр бузыклык күрсә, берәр начарлык күрсә ди, кулы белән үзгәртсен ди. Кулы белән булдыра алмый икән, теле белән үзгәртсен дип әйтә. Теле белән дә булдыра алмаса, йөрәге белән инкар кылсын ди. Йөрәге белән риза булып утырмасын дип әйтә. Бу ди иманның иң зәгыйф өлеше дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа менә шушы кешенең хатасын күрсәк, аны яшерәбез, әйе, ләкин аңа насихат кылабыз. Аны күркәм рәвештә шул хатасыннан коткарырга, шул хатасыннан чыгарга без аңа ярдәмче булып торырга тиешбез. Килеп чыкмый икән, кулың белән булдыра алмыйсың икән, телең белән булдыра алмыйсың икән, һич югы күңелең белән, йөрәгең белән үзеңнең ризасызлыгыңны белдерергә тиешлесең. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә барчабызның да гөнаһларыбызны гафу кылса иде. Һәм кардәшләребезгә без күркәм рәвештә бу дөньяда кылган хаталарын яшерүчеләр, кылган хаталарын каплаучылар булсак иде. Һәм шул хаталарны үзгәртүгә дә, я Раббым Аллаһ, барыбызга да ярдәм бирсә иде. Һәм кыямәт көнендә дә Раббым Аллаһ безнең хаталарыбызны шулай ук гафу кылып, сөртеп, я Раббым Аллаһ, гамәл дәфтәрләребездә бары тик изгелекләребез генә калса иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.